Ақыл батыл тапшыруының 3-ші этабы дәвам ете, һәм 2-ші уйыныбыз бездән бүген. 2-ші уйынның катнашучылары Зилә һәм Алмаз. Инде беренче 2 этап нәтиҗәсендә аларның хайран югары баллар тотладылар. Зиләнең 152 балл, Алмазның 145 балл булып килде. Бүген ничә баллга уйнарлар алар? Вакыт күрсәтер, исәнмесез? Беренчедән. Исәнмесез. Кәефләрегез ничек? Яхшы. Сез уенга әзерме? Әйе. Бүген уеннан нәрсә көтәсез? Алмаз, синнән башлыйк әле. Төрле авыр сораулар һәм яңалыклар. Яңалыклар. Әйе. Авыр сораулардан курыкмыйсыңсың? Инде бит финалга әз генә вакыт калды. Бераз гына курыкам. Шулай да финалга узасың киләдер инде. Әйе, килә. Менә нишләргә кирәк финалга узар өчен? Ну, беренчедән бу телепередачага әзерләнергә кирәк һәм интернет яки китаплар укып сорауга җаваплар бирергә. Син әзерләндең? Әйе. Син әзерләнгән бәяләрбез, тикшерербез. Инде көндәшен. Зилә, нәрсә көтә бүгенге уеннан? Минемчә бу уен мавыктыргыч булырдыр. Мин бу уенда авыр сораулар булыр дип көтәм инде. Алардан әзмәс куркам. Ләкин әзерләндең? Әйе. Финалга узасың киләме? Әйе. Яхшы. Алайса мин сезгә һәр икегезгә дә уңышлар телим. Игътибарлы булыгыз. Һәм сез әзер булсагыз, уенны башлыйбыз. Егетләр, кызлар, беренче турыбызны башлыйбыз. Ул гадәттәгечә сорауларга җавап тап, дөрес җавап дип атала. Һәр вакытта сезгә 3 сорау әзерләнгән, җавап вариантлары бирелгән. Балларны сез үзегез куясыз, дөрес булса. Балл сезнең исәбегезгә була, юк икәнлеге балны алырга буласыз. Әзерме? Әйе. Беренче сорауны укыйм. Күп еллык тун булмаган бердән-бер материк. Димәк, кайсы материктан күп еллык тун юк? Сорауга беренче булып Зилә җавап бирер. Ничә балл? 10 балл куям. Алмаз? Мин дә 10 балл куям. Бәттә 10 балл. Димәк, материкларны саныйбыз. Австралия, Африка, Көньяк Америка, Евразия, Төньяк Америка. Зилә? Австралия. Минемчә күп еллык тун булмаган бердән-бер материк ул Австралия. Дәлилләй аласыңмы? Чөнки ул бик җылы һәм ул экваторга якын урнашкан һәм анда ул иң таусыз материк булып шатлана һәм шуның өчен анда күп еллык тун булмаска тиеш. Алай дисәң, Африкада бит экватор янында урнашкан. Экваторның өстендә уза. Әмма анда бик анда таулы җирләр бар. Австралия ул иң тигез материк дип шатлана. Африкада бик күп таулар, возвышенность. Синең фикерләреңне аңладым. Әмма Алмаз, синең бәлки килешәме икән, юкмы икән? Мин Зилә белән килешәм. Австралиядә күп еллык тунлар юк. Күп еллык тун ул тирәндә ятучы, температуралары ел әйләнәсе 0 градустан түбән булган, бик озак вакытлардан бирле эремәгән тау токымнары каплама. Зиләнең тулы җавабы чыннан бик дөрес. Алмазныкы да әлбәттә дөрес. Ләкин Зилә безгә тулы җавап бирде. Афәрин, Австралия чыннан да бердән-бер материк, күп еллык тун булмаган. Дәвам итәбез, икенче сорау. Түбәндәге күренекле шәхесләрнең кайсысы гаять бай картиналар коллекциясе туплый? Коллекционерны атарга кирәк. Сорауга беренче булып Алмаз җавап бирер. Ничә балл? Мин бу сорауга 10 балл куям. Зилә? Мин дә бу сорауга 10 балл куям. Кабул иттем. Хәзер мин сезгә коллекционерларның исемнәрен бәлки араларында коллекционер булмаганнар да бардыр. Димәк, Алексей Бахрушин, Константин Станиславский, Павел Третьяков, Лев Панкрягин, Александр Бородин. Картиналарны коллекционер бу Павел Третьяков. Чөнки безнең Россиядә Третьяковский галерея бар. Анда иң танылган
шәхесләрнең һәм художникларның картиналары җыелган. Мин Алмаз белән килешәм. Мин дә дөрес җавапны Павел Третьяков дип ишеттем, чөнки ул 40 ел буе үзенең белән бергә бер вакытта яшәгән кешеләрне һәм бүтән шәхесләрнең живопись, портрет жанрларындагы төрле картиналарны җыйган һәм ул бик зур галерея җыйган. Менә бит сез чыннан да сәнгать белән әзме-күпме хәбәрдар икән. Җавабыгыз дөрес. Бер туган Третьяковлар үз нәселләре Донга күмгән шәхесләр. Бу инде мәгълүм, чыннан да. Павел Михайлович әле егет чагында коллекционер коллекциясе туплый башлый. Сергей Михайлович үзен хәвескәр коллекционер дип исәпләсә, Павел Михайлович моны үзенең гомер эшенә әверелдерә. Ул үзенең гаять бай картиналар коллекциясын һәм мәхрүм энесе галереясын Мәскәүгә бүләк итә. Атаклы Третьяков галереясы шулай тора. Әфәрин, дәвам итәбез. 3нче сорау. Орлыкларның шытуы өчен кирәк булган иң мөһим шартлар. Бу сорауга беренче булып Зилә, син җавап бирерсең, ничә балл? 10 бал куям. Алмаз? Мин дә 10 балл куям. Димәк, җавап вариантларын тәкъдим итәм. Димәк, орлыкларның шытуы өчен кирәк булган мөһим шартлар. Орлыкларның бүрткән булуы, су, һава һәм җылылык, дымның җитәрлек булуы, кислород һәм җылылык, су, һава, тук орлыклар. Минемчә дөрес җавап ул дым, кислород һәм оптималь температура. Оптималь температура ул нәрсә инде ул? Җылылык. Димәк, синең әйтүләрең икенче вариантка туры килә. Әйе. Җавабын кабул иттем. Дөресме, юкмы? Без хәзер беләбез. Алмаз, синең җавабың. Орлыкны шыту өчен су, һава һәм җылылык кирәк дип уйлыйм. Орлыклар яхшылап шытсын өчен чыннан да дым, кислород һәм җылылык. Бик дөрес җавап бирдегез, Сәфәрин. Һәр икегез дә беренче турда 30 балл эшләдегез. Инде киләчәктә, киләсе турларда да сез шулай тигез барырсызмы? Юкмы? Ничек барасыз? Тигез барачаксыз. Бәлкидер. Бәлки белмибез. Бирешергә уйламыйсыз. Ярый, бу миңа ошый. Димәк, безнең уеныбыз кызык булачак. Biz sizning bilan hozir har birigizga da 5 tezis berishamiz. Ular orasida durustlari ham yolg'onlari bor. Har durust to'g'ri keluvingiz uchun, durust javobingiz uchun sizga 5 ball qaralgan. Алмаз, ikkinchi turni sening bilan boshlaymiz. Demak, senga 5 tezis әзерләнгән. Hozir sen ularni o'qib, aytib bergan tish bo'lacaqsan. Qaysi durust, qaysi endi yolg'on, durust түгел. Телдәге барлык сүзләр җыелмасы лексика дип атала, бу дөрес. Бишмаклары суммасы 270 градус, бу дөрес түгел, ялган. Ничәсен? Аны дөрес төгәл әйтә алмыйм, ләкин 270 түгел. Футбол туган җире дип Англия сынала, бу ялган дип уйлыйм. Байкал җир йөзендәге иң зур күл, бу дөрес. Фитофтора томат һәм бәрәңге өчен куркыныч. Фитофтора томат һәм бәрәңге өчен куркыныч, бу дөрес дип. Фитофтора нәрсә? Бу лишайник түгел инде. Вирус. Ауру. Гымбы. Ауру. Димәк, син безнең 3 тезисен дөрес дип атадың. Шулай итеп, син безнең бу турда 15 балл туплый алдың. Хәзер инде синең чиратың. Сиңа шулай 5 тезис әзерләнгән. Әйдә, аларны тәкъдим итәбез һәм кайсы дөрес, ялган икәнен ачыклыйбыз. Беренче тезис. Тын океанда гигант кран су үсем тәүлеккә 45 сантиметрга үсә. Минемчә, бу тезис дөрес. Шулайдыр, бәлки. Булай уйласаң инде, обычный су үсемнәре 2 метрга хәтлек үсәләр. Дөрес дип саныйсың. Кем ул зат алмашлыгы?
Бу тезис дөрес түгел, чөнки кем ул соравын башлаган. Иң кудрәтле Алла дип мистерлар кояшны санаганнар. Монысы дөрес. Амон-Ра Алласы, и мистерлар Амон-Ра Алласын иң кудрәтле дип санаганнар. Бәрәкәт сүзе фарсы теленнән кергән. Бу тезис дөрес. Әйләнәнең диаметры радиусыннан 2 тапкырга озын. Минемчә бу дөрес. Чөнки диаметр равно 2r. Формуланы искә төшердек инде син безнең 4 тезисны дөрес ачыкладың, ә менә берсендә ялгыштың. Бәрәкәт сүзе фарсы теленнән түгел, гарәп теленнән кергән. Шулай итеп, син бу турда 20 балл эшләдең. Шунда икенче турыбыз ахырына якынлашты. Уен сезгә ошыймы, дәвам итәбезме? Әйе. Алайса, өченче турга күчәбез. Өченче тур безнең өченче этапта тулайым тарих фәненә багышланган. Бүген исә без сезнең белән Алтын Урда дәүләте турында сөйләшербез һәм аның белән идарә иткән ханнарга тукталабыз. Сезгә 5 хан тәкъдим ителгән, сезгә шуларны дөрес итеп тизергә кирәк булачак. Һәр дөрес туры китерүегез өчен сезгә 5 балл. Шулай итеп, бу турда да сез 25 балл эшләй аласыз. Димәк, Идегәй, Үзбәк хан, Туктамыш хан, Билдебәк хан, Мамай хан. Беренче итеп Үзбәк хан, Әйе. икенче итеп Билдебәк хан, Әйе. икенче итеп өченче итеп Туктамыш хан, дүртенче итеп Мамай хан һәм бишенче Идегәй. Димәк, беренче Үзбәк, икенче Билдебәк, өченче Туктамыш, дүртенче Мамай һәм соңгысы Идегәй дигез. Мамай белән Туктамыш хан арасында син буталдың бераз гына. Киресенчә кирәк иде. Шулай бу турда син 15 балл эшләдең. Беренче Үзбәк хан, аннан соң Билдебәк хан, аннан соң Мамай, аннан Туктамыш һәм Идегәй. 5 ханны да син дөрес хронологик тәртиптә тиздең. Шуның өчен синең исәбеңә 25 баллны өстәйбез. Афәрин. Егетләр, кызлар, шулай итеп без сезнең 3 турга йомгак ясадык һәм безнең әлегә Зилә өстенлек белән бара. Шуңа күрә беренче булып теманы ул сөйләячәк. 4нче турда сезгә мүкләр, борынгы Греция һәм Алиаскар Камал иҗаты дигән темалар бирелгән. Кайсы теманы сөйлисең? Мин борынгы Греция темасын сөйләдем. Яхшы тема сөйләдең, алмасы. Мин мүкләр темасын сөйләйм. Яхшы. Ни өчен син борынгы Грецияны сөйләргә булдың? Чөнки ул минем иң белгән темадыр. Минем уйлавымча, һәм борынгы Греция тарихы бик кызыклы, һәм без аны 5нче класста бик түгел өйрәнә идек. Син тарихны гомумән яратасың. Әйе. Уңышлар телибез. Син әзер булсаң, беренче сорауны яңгыратам. Арыслан капкасын кайсы шәһәрдә күрергә мөмкин? Микена, Тиринф, Пилос, Афина. Арыслан капкасын Микена шәһәрендә күреп була. Грециянең иң бай шәһәрләренең берсе Микена. Ул Көнья Грециянең кыялы калкулыгында урнашкан. Зур ташлардан салынган кирмәнгә Арыслан капкасы аша кергәннәр. Бу капка өскә яссы плитә салынган 2 таштан төзелгән. Плитә өстенә извест таштан ясалган 3 почмак куйганнар. Анда 2 арыслан чыгып ясалган. Чыннан да бу Микена шәһәрендә урнашкан. Афәрин, дәвам итәбез. Икенче сорау. Түбәндәге геройларның кайсысы Гомерның Илиада поэмасы герое түгел? Димәк, 4 герой бирелгән. Аның берсе Илиада поэмасы герое түгел. Агамемнон, Ахиллес, Гектор, Пенелопа. Минемчә, бу Пенелопа Гомерның Илиада поэмасына
Көрмейм. Не өчен? Ул нинди поэма? Нинди әсәрдә? Пенелопа, ул Одиссейның хатыны бугай. Чыннан да Пенелопа Одиссея поэмасы геройы, ул Итака утравы патшасы Одиссейның хатыны. Афарин, дип җавап бирдең син. Грекларның диңгез алласы дип яңгырый киләсе соробыз. Һәм җавап вариантлары Зевс, Посейдон, Аид, Аполлон. Посейдон. Чөнки ул грекларның су патшасы. Су патшасы, диңгез алласы. Әйе, Посейдон чыннан да диңгез алласы һәм соңгы соробыз Троя сугышы кайчан була? Безнең эрага кадәр 1300 елда, безнең эрага кадәр 1200 елларда, безнең эрага кадәр 1100 елларда, безнең эрага кадәр 1250 елларда. Минемчә дөрес җавап ул безнең эрага кадәр 1200 елларда. Троя сугышы Троя сугышы булган. менә бит. 4 сорауга да тиз арада төп җавап бирдең. 20 балл сиңа. Афарин. Алмаз, син безнең муклер темасын сайладың. Бу тема сиңа хаталы кебек тоелмыймы? Тоелса да, ул миңа якынрак. Башка тема, эш тема арасында. Яхшы. Инде мин сиңа хәзер 4 сорау яңгыратачакмын. Синнән мөмкин кадәр тизрәк җаваплар көтеп калам. Игътибарлы булып киттек. Мук нинди үсемлек? Җавап вариантлары: түбән төзелешле, симбиотик организм, югары төзелешле спорлы үсемлек, югары төзелешле орлыклы үсемлек. Мин уйлыйм, нуклеар бу симбиотик организмлар. Симбиотик. Яхшы. Мукләрнең тәннәре сабак һәм яфраклардан торганга һәм алар споралар белән үрчегәнгә күрә, аларны югары төзелешле споралы үсемлекләр диләр. Шуңа күрә бу сорауга син дөрес җавап бирмәдең, ялгыштың. Дәвам итәбез икенче сорау. Түбәндәге үсемлекләрнең кайсысы мук түгел? Берсе мук түгел. Ричия, күккә җитене, сфагнум, ульва. Ульва ул суис. Чыннан да ульва ул су үсем, ул диңгез һәм океан суларында яши, 30 сантиметрга якын озынлыкта һәм нибары 2 күзәнәк калынлыгында. Икенче төрләне диңгез салаты диләр. Бусына дөрес җавап бирдең. Дәвам итәбез өченче сорау. Сфагнум башка мукләрдән нәрсәсе белән аерыла? Ризоидлары юк, тамырлары бар, яфраклары юк, сабагы бар. Минем фикеремчә, сфагнум башка мукләрдән аерыла, аның яфраклары юк. Дөрес җавап: ризоидлар. Дәвам итәбез. Түбәндәге мукләрнең кайсылары бавырчыл мук? Ричия, маршанция, сфагнум, күккә җитене. Бавырчыл мук бу ричия. Ричия яки маршанция. Бу очракта ике дөрес җавап иде. Ләкин син дөресен әйттең, шуңа күрә без сиңа 5 балл куябыз. Шулай итеп, син бу турда 10 балл эшләдең. Афарин. Инде 4 турда артта калды, ләкин нәтиҗә ясарга бераз иртәрәк. Зилә безнең 95 балл топлады, Алмаз 70. Хәзер инде тагын соңгы уеннан соң без гомуми уен исәпләрен барлыйбыз. Һәм инде иң күп балл топлаган уенчыларны тагын бер финалга төшәбез. Инде сез булырсызмы, юкмы? Соңгы уеннан соң гына белә алабыз. Шулай да мин сезгә киләчәктә уңышлар телим. Сезнең белән яңа шашлар насыйп булсын иде. Сау булыгыз. Сау булыгыз. Бу уен бераз генә булса да, элек уеннан авыррак булган, ләкин авыррак булган очракта ул кызыкрак була.